Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нихматуллина, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Жәмғият һәм мин. Күп төрле темалар булды, волонтер турында. Түбән Кама мәктәпләрендә парламент дәресләре бара. Эш барышы белән таныштылар. Түбән Камада 8-нче һәм 20-нче мәктәпләрдә капиталь ремонт үткәреләчәк. Патриотик тәрбия, Түбән Кама укучылары алгы сызыктагы хәрбиләргә ярдәм итәләр. Мәдәниятләр балкышы. 15-нче мәктәптә халыклар дуслыгы бәйрәме оештырылды. Мәртәбәле кунак, әдәбият сөючеләр, язучы Ринат Мөхәммәдиев белән очраштылар. Түбән Кама мәктәпләрендә парламент дәресләре бара. Анда югары сыйныф укучыларына җәмгыять, гражданин, ватанпәрвәрлек төшенчәләренә аңлатма бирелә. Шунысы үзенчәлекле, яшьләр белән очрашуга икътисад белгечләре, юристлар, депутатлар чакырыла. Шулай Адымнар гимназиясенә Татарстан Дәүләт Советы депутаты Геннадий Глушков килде. Обратите внимание на тему нашего сегодняшнего мероприятия. Из одного металла льют медаль за бой, медаль за труд. Как вы можете объяснить вот эти слова? Бер металдан сугарылган медаль сугыш һәм хезмәт өчен әңгәмә темасы шулай яңгырый. Парламент дәресен Татарстан Дәүләт Советы депутаты Геннадий Глушков үткәрә. Аның әйтүенчә, мондый очрашуларның асылы яшь буында ватанпәрвәрлек рухын тәрбияләү. Күп төрле темалар булды, волонтер турында. Мин дә үзем волонтер булам һәм бу миңа бик кызык китте. Парламент дәресләре 2009 елдан бирле үткәрелә. Быелгысы Россиядә халыклар бердәмлеге һәм Татарстанда хәрби батырлык һәм хезмәт фидакарлыгы елына багышлана. Аралашу сорау-җавап рәвешендә уза. Адымнар гимназиясендә патриотик рухтагы очрашулар даими рәвештә оештырыла, ди уку йорты директоры. Ел дәварында без шул чараларны оештырып торабыз. Һәм бүгенге дәрестә балаларыбыз белән патриотик темасы күтәрелә һәм халкыбызның бердәмлеге темасы. Парламент дәресләре республиканың барлык мәктәпләрендә дә үткәрелә. Максаты яшьләрдә ватаныбызга, туган илебезгә, дәүләтебезгә карата мәхәббәт, хөрмәт һәм патриотизм хисләре тәрбияләү. Альбина Вәлиева, Гөлназ Җаббарова, Максим Липин, НТР яңалыклары. Түбән Камада 8-нче һәм 20-нче мәктәпләрдә капиталь ремонт үткәреләчәк. Түбән Кама мэры Радмир Биляев һәм Дәүләт думасы депутаты Айдар Метшин эш барышын тикшерделәр. 8-нче мәктәпне модернизацияләү өчен федераль бюджеттан 146 миллион сум бүлеп бирелгән. Беренче этапта биредә барлык инженер челтәрләр олыштырылачак һәм төп бүлмәләр, класслар, ашхана, спортзал һәм китапхана ремонтланачак. Шунысы игътибарга лаек, яңартылган бинада Абдулла Тукай исемендәге үзәк урнашачак. Шәһәрдәге ремонтка мохтаҗ объектларның берсе дип танылган 20-нче мәктәптә эшләр яшьләр һәм балалар милли проекты кысаларында башкарыла. Ремонт өчен бюджет 114 миллион сумны тәшкил итә. Төзүчеләр инде демонтаж эшләрен төгәлләп, түбәнне, фасадны ремонтлауга һәм тәрәзәләрне алыштыруга керештеләр. Барлык эшләрне 1 августка кадәр төгәлләргә планлаштыралар. Шуңа күрә сентябрьдә балалар заманча мәктәпкә барачак. Түбән Кама укучылары алгы сызыктагы хәрбиләргә дә ярдәм итәләр. Химиклар проспектындагы 72Б адресы буенча урнашкан пункт яшьләрнең битараф булмавының шаһиты. 37-нче лицей укучылары хатлар, маскировка челтәрләре һәм шәхси гигиена әйберләре алып киләләр. 31-нче лицей балалары да хәрбиләр өчен запасларны тулыландыралар. 25-нче гимназиядә тәрбияләнүчеләр дә игелекле эштән читтә калмыйлар. Гуманитар ярдәм җыю пункты волонтерлары уртаклашуынча, монда нинди ярдәмгә дә шат. Җылы әйберләргә, консерваларга, медикаментларга, алгы сызыктауларга ихтыяҗ аеруча зур. Кыска вакытлы ялга кайткан хәрбиләр монда яшь кунак. Телефон мошенниклары үзләрен алдауга бирешмәүчеләрдән үч ала башлаганнар. Аларның максаты ачу чыгару, уйланмаган гамәлләр кылу яки банк счетын блокировкалау. Төп алымнар масса күләм SMS хәбәрләр, искә төшерү турында мәгълүмат тарата башлау. Карта саткан, наркотиклар өчен дигән мыскыллы комментарийлар калдырып, шикле акчалар күчерүләр. Хукук саклау органнары гражданнарны уяу булырга өнди.
Сөйлер яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез безнең номер 8917 90 73 077. Халыклар дуслыгы 15-нче мәктәпнең иң зур байлыгы. 4-нче ел рәттән биредә мәдәниятләр балкышы дигән бәйрәм үткәрелә. Укучылар төрле милләт халыкларының көн күреше, гореф-гадәтләре һәм мәдәнияте белән таныштыралар. Чын дуслык, татулык һәм бердәмлек үрнәген чагылдырган бәйрәмнең кайбер мизгелләрен бергәләп карыйк. Милли җырлар яңгырый, самавырда чәй кайный, өстәл сый-ниғмәттән сыгылып тора. Монда үзеңне кунакчыл татар авылына эләккәндәй кебек хис итәсең. 15-нче мәктәп укучылары балаларны халкыбызның бай тарихы, көн күреше һәм гореф-гадәтләре белән таныштыра. Укучылар бәйрәмгә ныклап әзерләнәләр, милли киемнәр тектерәләр, тәм-томнар пешерәләр, җыр биюләр өйрәнәләр. Бу эштә аларга сыйныф җитәкчеләре һәм әти-әниләре зур булышлык күрсәтә. Төрле милләтләр дус яшәгән мәктәптә татар телен саклау һәм хөрмәт итү иң мөһим кыйммәтебез. Халыклар дуслыгы бәйрәмендә 5 милләт вәкиле тәкъдим ителде. Татарлар, руслар, башкортлар, чуашлар, таҗиклар. Мәктәп коллективы һәм килгән кунаклар берничә сәгать эчендә төрле илләр буйлап сәяхәт итте. Бүгенге чара искиткечтә әһәмиятле, бик кирәкле. Милли үзебезнең компонентыбызны, милли тормышыбызны күрсәтә торган, илкедән калган, әби-бабайлардан калган мирасны күрсәтү, аңлату, милли киемнәребезне сөйләү, алымнарын, онытылып барган сүзләрне куллану. Менә бу шуның өчен бик тә мөһим. Монда серле каләм дигән әдәби түгәрәк эшли. Һәм мәктәп укучылары һәр татар бәйгесендә бик теләп катнашалар. Әле күптән генә булып узган татар кызы, татар малае исемендәге бәйгедә алар бик лаеклы урын яуладылар. Һәм Разил Валиев исемендәге яшь иҗатчылар бәйгесендә дә алар бик теләп катнашалар. Үзләре иҗат итәләр. Һәм әлбәттә инде без язучылар аларга булышабыз. Мәдәниятләр балкышы халыкара туган тел 10 көнлеге кысаларында зурлап үткәрелә. Аның 4 еллык тарихы бар. Бәйрәм елдан-ел камилләшә, куәтләнә бара. Иң мөһиме, мәктәптә укучы төрле милләт балаларын берләштерә ди оештыручылар. Альбина Вәлиева, Максим Липин, НТР яңгыраклары. Түбән Кама үзәк китапханәсендә шанлы шәхесләребезгә таянык дип исемләнгән әдәби очрашу белән китапханәләр даирәсендә игълан ителгән әдәбият һәм сәнгать елы ачык дип белдерелде. Беренче очрашуга кунак итеп күренекле язучы Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Ринат Мөхәммәдиев чакырылган иде. Ихлас аралашуга корылган очрашу кысаларында әдипнең Партизан Зәки Нури дигән яңа романы катнашучыларга тәкъдим ителде. Ринат Мөхәммәдиев сөйләгән тарихи истәлекләрне Түбән Камалар йотлыгып тыңладылар. Китап укучылар белән очрашу, китапханәләрдә булу язучы өчен зур бәхет. Бигрәк тә менә шулай туган телне өчен без барыбыз да кайгыртып яшәгән бер елда Габдулла Тукай, Муса Җәлил, Фатих Әмирхан, Хади Такташлар, Зәки Нуриларның юбилей елларында очрашу аеруча бер истәлекле вакыйга булды бүген минем өчен. Укучының барлыгын тыю, язучыга илһам чыганагы булып тора. Һәр хәлдә дөньяларның имин булып, барыбызның да исән сау булып. Иртәгә Рамазан айының 8-нче көне сезгә сәхәр һәм авыз ачу вакытларын тәкъдим итәбез. 26 февральдә пәнҗешәмбе көнне кояш 6 сәгать 32 минутта чыга. Сәхәр 4 сәгать 29 минутта тәмамланырга тиеш. Авыз ачу 17 сәгать 6 минутка туры килә. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Сагынып көткән олы кунагыбыз Рамазан айы җир өстенә аяк баса. Рамазан айлары мөбарәк булсын. Бөек татар галиме Ризаддин Фәхреддин
былай дип әйткән: Оразада нәфесне тәрбияләүне, сабыр итүне һәм фәкыйрьләр хәлен аңларга тырышуны ният итегез. Исегезгә төшерәм, безнең тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.